Мөхтәрәм милләттәшләр, сезне ихластан ураза гаяте белән тәбриклим. Гаят турында шундый шигъри юллар бар. Ләйсә ал-ид лиман лабиса ал-җадида, иннама ал-ид лиман хафа мин ал-ваиди. Шунлыкта гаят бәйрәме ул яңа кием киючегә түгел, ә газаптан куркучыга бәйрәм. Ләйсә ал-ид лиман ракиба ал-матая, иннама ал-ид лиман тарака ал-хатая. Гаят бәйрәме ул яхшы машинага утырып килүчегә түгел, ә гөнаһларны калдыручыга шың бәйрәм. ليس العيد لمن بسط البساط إنما العيد لمن تجاوز على الصراط. Гаят ул яңа кәләмнәр җыючыга түгел, ул сират күперен шыгарлык гамәл кылучыга. ليس العيد لمن تزين بزينة الدنيا إنما العيد لمن تزود بزاد التقوى. Гаят ул матур кием киючегә түгел, шың гаят ул тақвалыкка ирешә алган кешегә. ليس العيد لمن نظر الأنواع الألوان إنما العيد لمن نظر جمال الرحمن. Гаят ул төрле төсле зиннәткә караучыга түгел, ә кыямәт көнендә Аллаһыга карауга ирешә алучыга. Ураза гаетенең мәгънәсе әнә шундый җәмәгать. Тоткан уразаларыбыз, кылган игелекләребез һәм гыйбадәтләребез кабул булсын, бәйрәмебез мөбарәк булсын.